Казан мине иҗат ягыннан тудырды. Татарстанның халык артисты дәрәҗәсенә күтәрде дип әйтергә ярата үзе турында Рамил ага Курамшин. Виртуоз баянчы, аккомпаниатор, җырчы, композитор Рамил Сөләйман улы Курамшин. Бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнә икән маэстро? Толырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Соңгы араларда атаклы баянчыбыз сәхнәләрдә күренми башлады. Үзенең 70 яшьлек юбилеен бик зурлап үткәргәннән соң, башка кешеләр кебек лаеклы ялга киттеме, бакчада кыяр, кишер, суган карап үстерү хезмәтенә күчтеме әллә диеп, Рамил абый янына, фатирына кунакка юл алдык. Баксаң, маэстроның кәефе шәп, кулында яраткан баяны, янында каләме һәм ноталар дәфтәре. Рамил абый бер дә тик тормый, әкрен генә үз җайы белән җырлар иҗат итә, истәлекләр, мемуарлар яза, китаплар бастыра икән. Ятып кыра тормыйм, кайбер нәрсәләрдә эшлим. Чөнки кешенең бит яшәгән саен аның тәҗрибәсе арта дигәндәй. Менә элек бу мәсьәләгә мин болай карый идем, хәзер бүтәнчә карыйм инде. Бүгенге көндә бездә уйланырлык, карарлык, фикер йөртерлек нәрсәләр дөнья. Газеталарга мәкаләләр яза башлады. Менә шул татар музыкасының, бигрәк тә җырларының артка китүен күреп. Мин музыкант буларак җыр мәсьәләсендә, аннары инструменталь әсәрләр турында бездә бер нәрсә бар. Я урыс җырчыларына табыналар. Я көнбатышны. Менә мин бердә ул Западкада бер кайда башламадым. Мин беләм безнең татар музыкасы Аллага шөкер менә дигән ни ул инде гасырлардан килә. Татар моның бөтен нишкелекләрен үземнең күңелемә сеңдердем. Безнең татар музыкасы бер көннән ким түгел ул. Җырлары да, инструменталь әсәрләре дә. Тамашачыларыбыз хәтерен яңартып алу урынлы булыр. Рамил Курамшин 1947 елның 16 июлендә Горький, хәзерге Түбән Новгород өлкәсе, Сиргач районы, Пучкай пожары авылында укытучылар гаиләсендә туган. Әтисе Сөләйман абый җыр һәм рәсем дәресләреннән укыта, әнисе Фариха апа башлангыч сыйныфлар укытучысы. Гармунга, баянга безнең әтиебез ул якта уникаль кеше иде ул. Türlü garmonlarda da idi, bayanda da, akordiyonda da var idi. Bizge bir-iki köy gine olu iletip berdi, bir-iki köy gine başlangıç. Ondan biz abi bile yarışa gittik. Ol ne olsa yanını içse, ben de tırışamanı. Kıskası benim bütün köyleme balzam algan kebek bulaydı indi. Ehmetem şulay oynayalar var mekanine kileşerdi. Рамил Курамшин татар баян музыкасын үстерүдә фидакарьләрчә хезмәт итүче музыкантларның берсе. Беренчесе, алдынгысы, әйдәп баручысы. Баянда уйнау сәнгатенең соңгы казанышларын һәр даим үзләштерә барып, бу яңалыкларны ул кыю рәвештә үз иҗатында куллана. Аның баян өчен язган күп санлы пьесаларын, концертиналарын, 100-гә якын оригинал әсәр, халык көйләре эшкәртмәләре, 200-дән артык зурлар һәм балалар өчен язган җырларын музыка мәктәпләрендә һәм көллиятләрдә, институтның музыка факультетларында, Казан дәүләт консерваториясендә дә кулланма әсбап итеп өйрәнәләр, уйныйлар. Рамил абыйның әсәрләре безнең консерватория студентлар репертуарында без һәр вакытта аларны уйныйбыз, өйрәнәбез шул пьесалар буенча. Рамил абыйның ансамбль эчендә пьесалар бик күп бар. Менә хәзер менә бу нота китабы чыкты инде бездә. Хәзер без әзерлибез инде аның баян соло өчен әсәрләрен чыгарырга. Любой музыкаль конкурста да, любой концертта да без аны менә әлегә концертта булды, безнең кафедра концерты узды. Рамил абыйның әсәре Хәбибә дигән әсәрен малай егет безнең ансамбль уйнадылар. Аның әсәрләре баянчылар өчен зур күнекмә. Рамил Курамшинның озак еллар буе матбугат битләрендә җыр, музыка, туган телебез, атаклы шәхесләребез хакында борчылып, җыр сәнгатенең киләчәге турында кайгыртып яктырткан үткен телле мәкаләләре дә басылып килә. Ул китаплар дигәндә мин язучы түгел, әдәби китаплар түгел. Мин беренчедән музыка менә баян өчен әсәрләр
yazıp, halk küyler işletip, bir işe mertebe böyle Tatarıstan kitap neşriyetine çıktı. Onun eserlerin bizden Tataristan'da tugul, bütün Rusya'da da müzik mektebinde okuşlarından alıp konservatoriya hem aspiratlara hatlı oynuyorlar. Çünkü Tatar müzikasını bayanda kursatir için bizim en popüler kompozitör oldu. Bayağına varma Leningrad desimi, Sankt Peterburg, hem Moskova desimi, hem başka şehirler anda onun eserleri oynuyorlar, hem olaylar basılıp çıkarlar aralarında. Halk ara konkurslarında bizim Rusya'nı kursatirge kirek Tatar müzikasının bayanı için yazılgan. Kiminiz onu? Ramilnik'in oynuyorlar. Kazan Konservatoriyası onun için laboratoriya. O birer eser yazı da apkile bizge. Hem biz onun eserlerini bastırıp da çıkarabız. Onlarsa mine fenni işlerde, mine halkara konkurs, halkara fenni konferansiyada biz onun mine Ramil Kuramşin'in icadı portreti. Onun icadını öğrenemiz. Şuna göre o bizde konservatoriyada hem Tataristan'da bayan için yazılgan eserler kompozitör arasında en tanılan, en popüler şahıs. Tabiat talantını birgen kişisine moldan biri Ramil Abay Kuramşin da saylanıp alınganlar isimliginden. İşlisi işleri bir hesap, tügellisi uyları şaktı küp eli. Barı tek isenlik kine tilisi kile büyük maestroga.